Тулайым ел район үшін жеңілләрдән булмады. Шуңа да карамастан Нурлатлылар аны һәр тармакта телгә алып сөйләрлек уңышлар белән билгеләп үттеләр. Авыл хуҗалыгы, төзелеш, нефть һәм башка тармаклардагы казанышлар турында докладчы җентекле анализ ясады. Узган ел төрле программалар буенча агропромышленность комплексына 324 миллион сумлык дәүләт ярдәме күрсәтелгән. Авыл хуҗалыгы предприятиеләре алган ярдәмнең шактый өлеше техник һәм технологик модернизациягә тотылган. Отылган грант акчалары фермерлык хәрәкәтен киңәйтергә һәм продукция җитештерүне арттыруга ярдәм иткән. С начала реализации программы «Агростартап» воспользовались 13 фермерских хозяйств района. Сумма гранта составила 58,6 миллиона рублей. По программе «Развивающий фермер» с 2018 года выиграли грант 4 фермера на сумму более 32 миллионов рублей. В отчетном году КФХ Нурмухаметова Чулпан выиграла грант в сумме более 10 миллионов рублей для восстановления единого птицекомплекса инкубатора в селе Мамыково. Благодаря государственной поддержке развивается личное подсобное хозяйство. В данный момент действует в районе более 12 тысяч личных подсобных хозяйств. Ими реализовано более 11 тысяч молока и 2,5 тысяч тонн мяса. Авылда хуҗалык итүнең кече формаларын үстерү, үзара салым җыю буенча эшне тагын да активлаштыру булар район җитәкчесеннән төп наказ буларак яңгырады. Безнең авыл җирлегендә соңгы елларда халыкның активлыгы бик каты үсте. Бу инде бигрәк тә авыллар кичерәя барган саен халык үзләре активлаша бара. Ник дигәндә, беренчедән эш урыны кирәк, хезмәт хакы кирәк, яшәргә чыганак кирәк. Күпләп терлек тоталар, хайваннар тоталар инде. Һәм инде төрле социаль проектларда катнашалар. Отчет чорында эшкәртү предприятиеләре 200 миллион сумлык продукция җитештергән. Тернәс сәнәгать мәйданчыгында сөт эшкәртү комбинаты эшли башлады. Нурлатта су һәм лимонад җитештерелә. Кече предприятиеләр брусчатка, тимер бетон, тимердән ясалган эшләнмәләр чыгара. 200 кешене эш урыны белән тәэмин итүче урман хуҗалыгы да район икътисадында аерым урын алып тора. 2021 елны үзебезгә җиткерелгән планнарыбызны үтәлдек 100%. Тимерлек, Заречный, Мамыково и Иске Чаллы биналарында ремонт ясалынды. Кече бизнес үсештә. Узган ел 208 субъект 48 миллион ярымлап ярдәм чарасыннан файдаланган. Үз мәшгульләр саны арта, кооперативлар үсештә. Буларның һәр кайсы нурлатлыларның яшәү дәрәҗәсен күтәрүгә хезмәт итә. Строительным комплексом в отчетном году за счет различных источников финансирования выполнен объем строительно-монтажных и ремонтных работ капитального характера в сумме более 3 миллиардов рублей. В 2021 году в районе реализованы 27 республиканских программ. План по вводу жилья выполнен в полном объеме. Всего за год введено в эксплуатацию более 17 тысяч квадратных метров жилья. В 2021 году произведен капитальный ремонт 9 жилых домов. Одной из приоритетных задач для района остается обеспечение жителей качественной питьевой водой. Докладчы районның социаль тармагына да җентекле анализ ясады. Уртак уңышка керткән хезмәтләре өчен нурлатлыларга рәхмәтен җиткерде. Алда торган бурычлар да бәян итилде. Продолжить работы по привлечению в район инвестиций, увеличению налогооблагаемой базы по развитию предпринимательства и самозанятости населения, созданию новых рабочих мест и росту доходов наших жителей. Активизировать работу по развитию малых форм хозяйственного населения и сельскохозяйственной потребительской кооперации с увеличением большего количества личных подсобных хозяйств. Сессия эшендә катнашкан Васил Шәйхразиев та нурлатлыларның еллык эшчәнлегенә югары бәя бирде. Нурлат районы һәр вакытта да бүтән муниципаль районнар арасында ул күренеп тора. Алдан күренеп тора, чөнки бөртеклеләр дигәндә сездә иң зур чыгыш белән бөртеклеләр җыю була. Шул вакытта иң беренчеләр булып сез аны бетерә дә беләсез. Нефть табу дигәндә монда бәләкәй компаниялар бик тырыш бердәм булып эшли, һәм ул бюджет күләмендә дә, районда да, һәм инде республика күләмендә дә шахсаңна урыннар алып торалар. Ләкин менә бу бәләкәй нефть компанияләренең нәрсәдер әйтәсем килә иде. Алар һәр вакытта да хәйрия белән нык монда шөгыльләнәләр. Белгеләр инде бик әйбәт, ләкин теге билге әйбәт иртәгә эшләмәскә дип уйлау түгел, менә бу рәхмәт, халкыбызга рәхмәт белдертү һәм алар каршында бергәләп бурыч куеп, аны яңадан җиңеп чыгуга. Шуңа күрә алда зур эшләр бар. Нурлат районы каршында да зур бурычлар тора. Сайлаучылардан кергән наказларны үтәү буенча төзелгән юл картасы кысаларында муниципалитет башкарылган эш буенча югары бәя алды.
2021 год, исполнение наказов, из 15 наказов по муниципальной дорожной карте выполнено 100%. По республиканской программе из 7 наказов выполнено 5, осталось 2, это строительство клуба в Тюрнясево и по стадиону. Сессия дәүләт бүләкләре тапшыру белән тәмамланды.